Яңа ел мөгъҗизалар чоры. Мөгъҗизаларның Аллаһы Тәгалә тарафыннан тәгаенләнгән үз вакыты була. Ранис белән Гөлия өчен гаилә учагына илткән тылсымлы танышу мизгелләре кар бураннар дулаган гыйнвар аена насыйп булган. 2014 елда, менә шушы матур җирдә без егетләр белән кофе эчәргә килгән идек. Шулар арасында кызлар да бар иде. Шул кызлар арасында бик сөйкемле бер кыз бар иде. Аның исеме Гөлия иде. Инде шуннан бирле мин ул кызны күреп алгач, хисләрем уянып китте. Без аның белән аралаша башладык. Бер көнне искә төшереп утыра идем яшь вакытларны. Инде без Кабан күленә төшеп, үрдәкләр ашатып йөри идек. Үзәктә бик күп йөри идек. Бик матур мизгелләр бик күп иде. Гөлияне бик тыйнагы әле башта хәтта исәнләшергә, күрешергә дә кыталынып тора иде дисең. Шулай дөрес булды. Ничек җаен таптың соң килергә? Белмим, мин үзем шук малай бит инде, теге мишәр малай булгач, инде үзем беренче, һәр вакытта үзем беренче килә идем, беренче аралаша идем инде. Әле хәтердә шундый бер мизгел бар. Җегетләр, кызлар минем янга килеп исәнләшә, Гөлия аудиториядә кашып ята иде. Шул вакытта мин әйтәм, Гөлия каясың дип сорый идем. Үзем барып таба идем, үзем аралаша идем. Инде аннары шунда киноларга да шундан соң апара идем инде. Мин бер адымны беренче һәр вакытта да адымны беренче ясый идем мин. Беренче күрүгә ул миңа әлбәттә ошады. Ул кояш кебек балкып яныма килеп, хәлләр белешә башлады инде. Әйдә танышыйк ди. Шулай итеп әкрен генә танышып киттек. Төпле егеткә ошаган иде. Теге тора бара белдем инде, чыннан да шулай булып чыкты. Кояш кебек килде дидем бит. Шулай ук теге шундый сөйкемле, Яратам дип беренче ул әйткәндер инде. Әлбәттә. Ул вакытта әнә әйтүемчә ялшанрак булгачтын беренче булып ул әйтте дип язды инде ул. Язды әле тагын бер шундый. Ничек язып җибәрде соң, Иртүк 14 февраль көне миңа әни иртүк шалтырата сәгать 7-дә. Менә монда бер каналда сине котлап бер егет сөйли ди инде. Мен әйтәм, булмас дим инде, ышанмадым баштан. Кайткачтын телевизордан теге яздырып бара бит һәр каналында. Кире борып тыңлап карарга булдым инде. Карасам, Рәнис басып тора, дус егете белән алардан интервью алганнар. Шунда гашыклар көндә һәрбер кеше үзенең сөйгәнен котларга дип инде. Менә шунда кайткачтын мен әйтәм бит, шунда шаккаттым. Ул анда шундый сүзләр белән әйтә: "Поздравляю свою любимую Гулию Сагиеву, желаю счастья, здоровья, любви", ди инде. Менә әни шуннан соң әйтә: "Менә бу егет бит инде сине теге бөтен Татарстанга дип әйтик, шулай дип әйткәч инде, димәк, хисләре бар инде сиңа карата, димәк, теге әзрәк карасаң да була", ди инде. Яратам дип кайчан әйттең соң? Яратамны мин әйттем, бер ел йөргәч, без башта дуслар идек, иң башта без дуслар булдык. Шуннан соң инде мин уйладым, бу минем кеше дип, шуннан соң мин әйттем инде, мин сине яратам, әйдә бергә йөри башлыйбыз дип. Очрашуларның, сагынычлы күрешүләрнең бер-берсенә әкрен-әкрен ялганып баруы егетнең тәвәккәллегеннән. Гөлия Раниска күзе төшсә дә, башта бар күңелен ачып салмый. Дәресләр арасында, репетицияләрдә дә, уку йортының бормалы коридорларында аның карашыннан качырга тырыша. Әмма мәхәббәт шул инде. Аңа мондый вак-төякләр генә киртә була алмый. Аны бит аңлатып бетереп булмый. Ул бит күңелгә ята или ятмый кеше. Менә шул вакытта ничектер ятты күңелгә. Бер мизгелне искә төшереп алам. Мин үзем студент кеше бит инде. Мин әйтәм, әйдә ресторанга барып утырабыз бит. Ул әйтә, юк, барып утырмыйбыз ди, әйдә магазинга керәбез дә, тәмләй бер алабыз да, мин үзем сиңа пешереп бирәм. Шул вакытта әйтәм, менә Аллага шөкер, ашарга пешерә белә, димәк, бу минем кеше дип әйтте инде шул вакытта. Җырлар сайлаганда да ул миңа ничектер булыша иде, укыган вакытта да бик булыша иде. Менә белмим, ничектер ул теге кайгыра иде минем өчен дип әйтим. Институтның тулай торагы янында киоск бар иде. Ипиләр сата торган, шуннан ипиләр батыннар ала идек тә, Кабан күленә төшеп, үрдәкләр ашатып, шулай итеп, үзебезчә романтика ясап йөри идек инде. Иң әүвәл кайсы сыйфатларына игътибар иттең Рәниснең? Менә бу егет белән очрашырга була икән дип. Рәнис ул бик максатчан кеше.
ул башына бер әйбер кертә икән, ул аны димәк эшли. Теге үзенең үз дигәненә ирешә торган кеше иң беренче ошый торган сыйфаты шул. Һәм инде ул аның каты әйткән чаклары да була. Ләкин мин аңа үпкәләмим, чөнки ул теге дөреслеккә әйтә, үсеш өчен әйтә. Шуңа күрә теге менә шундый якларын мин аның бик үз итәм. Максатчанлык, тәвәккәллек тә адам баласының хукундагы бар сыйфатлар әтиянидән, тәрбиядән килә. Яши әйләнә-тирә мөхит аларның һәммәсен шарлый тора. Ранис газизләре өчен бик кадерле бердән-бер уллары. Бик көтелеп алган балабыз. 7 ел булмады балабыз. Ул безгә тормыш бәхет бирде. Туу белән 5 яшеннән бирде трактор арбасында беренче тапкыр басып җырлаган иде. Шул бирдән бирде. Менә шул зур сәхнәләргә басты. Аллаһка шөкер. Мин футболист булам дип җырды башта. Аннарысын инде шушы менә җыр белән киткәч, бик кичкәнәдән җырды репетицияларга. Ике алып кайтса, мин аңа әйтәдем, "Всё, бармыйсың бернинди репетициягә." Ул инде җылыйдыр. "Әнием, гафу ит инде, алмыйм бу шикелле. Только җибәр генә мине репетициягә, җибәр әни." Шуны хәтлек җыратадыр репетициягә җиргә. Җыры аның инде ул тумыштан ахыр инде. Без инде уйлаган идек башта строительныйга җибәрәбез дип бит аны. Вот, әйе, строительныйга без инде барып та сөйләшкән идек, строительный башта училищега кертергә дип, аннарсын бит инде сука дигән идек. Менә татарымга килеп чыккачтан, Менгел абый инде безгә әйтте инде, "Гүзәлия, театральный училище бар монда, кертәсезме?" дип инде. Мин инде кертәсем килмәде, театральный училищега ничек бердән бер балам җибәрәм инде, чыгарып. 15 яшьлек баланы. Вот. Ну, җибәрде, ул миннән җылады, әҗлап сорады. Әни, җибәр инде мине театральный училищега дип. Мин җырлыйсым килә диде. Ну, килдек инде экзаменнан шуна бирегә. Бөтен балалар экзамен бирәләр. Бөтенесе чыга, кайсы җылый бирәлмәдек дип. Мин басып торам инде беренче этажда, әйтәм, "Эй, бирмәсәң җарар, әйтәм, бу фәнне кайтып китерик, әйтәм, сумкасып." Юк, чыгады, әни, 5-легә бирдем. Ан бикченти группасына кертеп итү. Шулай итеп, казында калды. Театр юнәлешендә дәвам итү кирәк булмадымы икән соң үзенә? Юк, ул вокал диде һәр вакытта да. Ул Николайдыр белмим, театральный училищегадан соң аны чакырдылар, Белмәткә дә чакырдылар аны. Эшкә инде ул әйтте, "Мин только вокалга барам укырга" диде. Именно Венера хатыма иде. Николайдыр белмим. Максаты? Аха. Ана йөрәге бала өчен меңгә телгәләнсә дә, Гүзәлия апа улының теләкләренә каршы төшми. Әтисендә күндерә, юлларында җайлый. Бу әлбәттә Раниска барысы да әзергә бәзер алдан хәстәрләү дигән сүз түгел. Үз ялгышлары, уңышлары аша атларга юл куялар. Бәхетенә егеткә аналарча кайгыртучы остазлар насыйп була. Әнисенә охшаган һәм шул вакытта үзенең фикерләрен, иҗади омтылышларын хуплаучы Гөлиясе дә насыйп эше. Мин конкурста катнашам бит инде, ул конкурста да катнаша иде. Без бергә фикерләшеп, җырлар сайлаганда шулай дип әйтәм инде. Мин үз фикеремне һәр вакытта әйтә идем. Хәзер дә әйтеп киләм мин аңа. Шуңа күрә ул мине бик тыңлый иде. Ул мин аны тыңлыйм, мин тыңлыйм. Ул бит шулай, бер-береңне тыңлау булырга тиеш. Кайбер кеше әйтә бит, "Эй, молодец, инде менә булдырасың" дип. Бездә алай түгел. Критикасы да бар, төрле юнәлештә эшлибез инде ул яктан. Әйдәгез. Матур итеп кычкырып җырлыйбыз, ярыймы, Әминә? Калина? Әйдә. 1, 2. Гөлия бөтен барлыгы белән иҗатка тартылып үскән шәһәр кызы. Әмма бер юнәлешне генә кайгырту аңа хас түгел. Сәхнә тормышын, гаилә һәм тагын бер яраткан эше балаларга музыка серләрен төшендерү белән җайлап үрә. Үзем балалар бакчасында йөргән вакытта
ничә бер 5-4 яшьләр икән инде шул тирә булгандыр. Мине шулай ук конкурсларга йөртәләр иде. Иң беренче менә истә калган конкурсым. Шул конкурска килеп утыргач, башта көтәсең бит инде бүтән балалар чыгыш ясап утырган. Шул вакытта бүләкләрне нишәптер сәхнәгә бөтенесен менгезеп куйганнар. Анда леголар да шундай бик күп уенчыклар бар, һәм шулар арасында бик зур гына бер эт бар иде. Мәйтәм, вот, менә мондай эт миңа булса ярар иде дип утырган идем шул вакытта, шул конкурста катнашып, миңа гран-при бирделәр. Әлдә исемдә шул зур гына этне, үзем кичкенә генә булсам да, ул вакытта шул зур гына этне иң башында салып кайтканны әлдә хәтердә. Мин аны тапканда, ул башка балалар кебек җырлап тумады, ул җырлап туды. Шуңа күрә ул татар телен җырлап башлады. Ул менә абла иде, русча бер дә сөйләшкән булмады. Гел татарча сөйләштек. Бердән бер малайга киленне дә 7 кат илек аша карап тикшереп кенә кабул иттегезме? Алып кайткан иде Рәнис Гөлияне. Әнигә төшкәннәр иде. Шунда миңа шылтыратып әйтте, мин эштә идем. Кызым, үзеңә ошаган диде. Сезнеке була ул диде. Рәнис диплом алырга калган иде, 2 ай, наверное, гран-при алдылар, бирделәр анага. Гран-при бирделәр. Шуннан соң гран-придан соң без кайтып киттек Ульянга. Аны иртәбән тордык, табына хутаган идем, утырдылар икесе дә. Әйтеп, все. Күптән йөрисез, сиңа 2 айдан диплом алырга, үләнәсез, үләншәсез. Рәнистә юк. Мәйтәм юк түгел. Үләнәсез, үләншәсез. Все. Гөлияне мәйтәм не пускай. Битте. Безнеке булырга тиеш. Гөлиягә мәйтәм, син чыгасың килмештер Киевгә. Чыгам ди. Мәйтәм чыккач, әнигә шылтыратты. Мәйтәм 2 атнан соң барып сорыйбыз булган. Все, шуннан соң үләнштеләр алар. Дилбегән үз кулыгына алган. Үземә ничек кирәк булды, киленне шайтырып алдым. Аллага шөкер, бүгенгә көнгә хәтлек бик акыллы киленем. Мин һәргә хатын кызга шуны телисем килә, шунда килен. Килен түгел кызыбыз, Аллага шөкер. Киленне генә түгел, кода-кодагыйларында үзләренә охшап насыйп итә. Кызларын ачык күңел белән кабул иткән кайнана кайната, аның әтиянисе белән дә бик тиз уртак тел таба. Һәр ике як ихластан яшьләрнең гаилә бөтенлеген кайгырту галәмәте бу. Әле тәүге нигезләрендә уртак фикерләшеп, кулга-кул тотынып, бергә күтәрәләр. Майда тындык, октябрь айына не туган җиргә алып кайттык Тимрларны үз йортына. Без элгерттек. Ну, күбесен үз кул белән эшләдек без. Кыда белән буларны бит барсында. Ул ничек әйтте, шулай эшләде. Менә минем ди оныгым ди больницадан чыккан төшкә ди, жортка той булырга тиеш диде. Менә шуннан соң тотындык инде. Бала чыккан чакка менә үз йортына кайтып төште. Мин әйтәм инде, безнең кызга кебек, мин әйтәм, тырыш булган, уңган дим. Ульянда да бер генә, Казанда да бер генә дим яны. Гел шулай дип әйтәм кызыгыга да. Әле хәтерлим, Сабантуйлардан кайта идем дә, шунда 2нче этажда әле ясалып бетмәгән иде. Растворлар ташып, кич белән төнге 2ләр хәтле эшләгән вакытлар булды. Менә максат куясың икән, димәк, аны менә шул максатка барырга кирәк. Гелия бит һәр вакытта әйтеп бара инде. Менә син башыңа берәрсе кирип калса, все, минем шир кебек. Менә мин җыкламыйм, менә ул бирактан бик авыр инде, ул 2нче ягы бар. Менә ул әйбер башка кирип калса, мин эшлим инде мен. Ранис, әниләреңнең бик көтеп алынган баласы булгансың икән син. Шушы үзеңнең улың яшендә трактор арбасына басып җырлый башлаган улыбыз иде ди. Тимерларны да җырлатасыңмы соң? Җырлатам инде, Аллага шөкер, үзе җырлый, мин аны теге җиктеп әйтим икән. Телевизордан кабыза да, һәм инде бөтен җырларны яттан белә. Аллага шөкер, шуңа күрә җырлый. Менә әзгенә бүген җыгы килә икән, конечно. Ну, Алла бирсә җырлап бирә инде бер куплетны. Әйдә җырлап кара әле матур. Улым, әйдә берне. Уфтанман, әйдә. Атама мәләр яз кебе үтәде, ясызу үгсерде. Уфтаныма ескиләдә. Батита мәмәрзу аюда. Атама, атама, атама. Йортларына чит ят кешеләр килеп тапшыру төшерү хуҗалар өчен генә түгел, сабый балага да зур вакыйга. Тимерлан иртә таңнан торып әзерләнү сәбәпле сөйләшер вакыт җиткәч, йокысы да килә башлады. Без исә Ранис белән аның театр училищесы елларын искә алдык. Театрга урнашып эшләү мөмкинлеге дә бар иде ди үзе.
әмма җырга өстенлек биргән. Һәр җыр Ранис өчен кечкенә генә бер спектакль сыман. Тамашачыга да шулай җиткерергә тырыша. Тормышта да һәр көн үзе бер спектакль сыман бит. Менә Гөлия белән икегез анда нинди рольләр башкарасыз икән? Гаиләдә мин хуҗа. Шуңа күрә инде шулай булырга тиеш инде. Безнең шулай өйрәтелгән. Безнең әти-әниләр арасында да шулай, гаиләдә әти-әни белән дә шулай, мин үземдә дә шуны гаиләдә үземә. Кайбер кешеләр әйтәләр, акчаны хатын кыз тотарга тиеш дип әйтәләр. Мин әйтәм, белмим, ничектер хатын шулай миңа тапшырды да, инде бөтен әйберне мин беләм, Аллага шөкер ул яктан инде. Анда утка, суга, газга дигәндәй кредитларны барсы да бар. Шуңа күрә минем яктан ничектер бирелгән шундай әйбер, мин bütün akşamda teге aldanıraq бүләргә тырышам инде теге. Хаталарсыз яшәп булмый инде, Фәрида апа, үзегез беләсез. Бу дөнья шуңа инде шу хаталарны хәл төзәтеп, ничектер күбрәк еллар үткән сайын күбрәк тәҗрибә туплап, шулай яшәп ятабыз инде, Аллага шөкер. Әнигә ошаган? Әнигә ошаган. Кайбер сыйфатлары ошаган. Беренче инде ул кухняда пешерә белә бөтен әйберне, Аллага шөкер, ул яктан шулай ук бөтен әйбергә ничектер уйлап карый ул менә. Уйлап карый. Теге мин барбер ничектер теге сәнгать кешесе булгач, ул да сәнгать кешесе, но мин ничектер теге эмоцияга бирелеп күбрәк эш итәм инде. Эмоцияга биреләм дә, аннары уйлап куям, бу эмоция булды дип инде. Ул ничектер башта уйлый, аннары эшли инде менә. Галия, синең шикелле сәхнәдә безнең кебек күп вакытын эштә уздыра торган ханымнар өчен бик җайлы гына рецепт бар минем яңа ел табынына дидең. Шулай. Нинди рецепт икән бу? Бу тиз генә ясала торган кабымлык булыр. Моның өчен безгә краб палочкасы кирәк, сыр кирәк, тарталетка, йомырка һәм укроп кирәк булыр. Әз генә майонез кушабыз инде. Ясауга керешик. Бу инде бик тиз генә була. Мин аны дүрткә генә бүләм. Менә сырны да шулай теге зур итеп тураклап кисәбез дә, әз генә укроп җибәрермен. Сыр салдык, бер-ике күкәй салырга була. Мин берне салдым. Укроп салдык һәм инде бер-ике кашык майонез салырга була. Һәм без аны тиз генә тугатып алабыз. Аш су тирәсендә кайнашырга әнидән өйрәнгәнсеңдер инде күбрәк. Әйе, әнидән өйрәндем. Мин инде ничә яшем булгандыр инде шул. 6 яшьләрем биткән инде. Плитәгә буем җитми иде. Но үземә күкәй пешерә идем. Менә моны шулай итеп матур итеп салабыз. Җайлы гына итеп. Бик җайлы гына, бик тиз генә була. Тәкъдимен җырлап ясадымы соң, сөйләп кенә бирдеме? Тәкъдимен шигырьләп ясады. Ул бик кызык булды инде, конечно. Ураза аена туры килде ул. Ул мине ресторанга чакырды. Шигырь формасында әйтеп, чәчәк бүләк итте ул миңа. Һәм мәйтәм булды что ли дидем. Мәйтәм мин сиңа йөзексез кияүгә чыкмый дидем. Аннан соң йөзеген чыгарды. Дә шулай итеп. Бала тәрбиясендә бәхәсләшмисезме соң үзе? Юк, бәхәсләшмибез. Мин инде күбесенчә яклап чыгам. Ул инде әти буларак теге катырак тора. Рәнис ничә күңеллеме? Рәнис ничә күңелле, ул конечно аңа теге катырак әйтсәң, ул күрсәтми, ул беренчедән бер яхшыга сыйфаты бар, ул бер кашында үпкәләми. Син үпкәлисеңме соң? Мин үпкәләүчәнрәктер дип беләм үземне, но кешегә бик күрсәтмәскә тырышам. Мин бөтен әйберне гомумән тыныч кына кабул итәм. Ничек җайлыйсың? Синең үпкәләгәнне белеп алса? Ул мин үпкәләгәнне белеп ала, мин просто сөйләшмичә йөрим. Шуннан ничек көйләп җибәрә? Аның иң яратмаган әйбере ул кешенең сөйләшмәве. Ул бит үзе бик теге аралашучан булганга күрә, аның белән аралашмый башлыйсың икән, теге үпкәләп. Ул инде аны кабул итә алмый. Ул гел килеп сөйләшә башлый, теге мине бутый-бутый, шулай итеп ачып җибәрә. Җайлап җибәрә. Шулай гади генә җайлыймы? Шулай гади генә. Әллә бүләкләрдә тәләп итәсеңме? Юк, бүләкләр тәләп итмим. Үзе булга җиткән. Тиз арада гына әзерләнә торган кабымлык инде өстәлгә кунаклады. Аның янәшәсендә менә Ульяннан ук махсус заказ белән шушы тапшыруыбыз өчен дип, гаилә учагы дигән бик тәмле татлы торт алып килгәннәр, Ранисның әти-әнисе. Әлбәттә инде шушы матур нигезгә безнең күчтәнәчебез дә
урнашты. Икмәгебез. Сөйләшүне шушы бөтенлек турында башлыйсы килә иң әүвәл. Бөтенлеккә ирешү өчен, гаиләдә бәрәкәткә ирешү өчен иң әүвәл ир белән хатынның гына түгел, ике яктан кода-кодагыйның да тату булуы кирәк дип әйтәбез бит. Менә шул нисбәттән ике кодагыйны сораштырып алыйк әле җөмлә башында. Аллаһка шөкер, без Кодагый белән жарты сүздән бер-беребезне аңлыйбыз. Бик тату яшәбез, Аллаһка шөкер. Эшләрдә дә шулаймы? Хуҗалык тирәсендәге эшләрдә балаларның үз йортлары булгач, аның бит әле мәшәкате дә җитәрлек. Җиреп торабыз, килеп торабыз. Алар бит инде гастрольдә, без җиреп торабыз инде. Киләбез, бик тату яшибез. Кодагыйлар белән, Аллаһка шөкер. Балаларның ике арада булган аңлашылмаучылыкларын кайвакыт икегез генә хәл итеп куйган вакытлар буламы, үзләре дә белмичә калып? Әйе, Була, була. Үзәле белмәде. була. Ике сөйләшәбез дә. Аннан соң үзләре килеп әйтәләрме соң? Кара, сез улай дип әйткәнегез, алдан сөйләшкәнсез икән дип. Алар белмәгәндә сүзләр бар әле. Ике сөйләшкән. Серләрме? Әйе. Кызык бул биттер бу. Ике арагызны шулай әниләре җайлап кына барган. Менә ачыла башлады, Аллаһка шөкер. Аннан соң игътибар иттем, Ранис бер генә адымында синнән башка атламый икән Гөлия. Менә шушында съемкага әзерләнгән арада нәрсәне дә күчерсәк, итсәк тә барыбер Гөлиядән киңәш сорый. Чөнки ул сорамасаң үпкәли бит анара. Үпкәлиме? Әйе, менә ничектер менә эш эшләгәндә бит инде һәр вакытта син минсез эшләгәнсең икән дип ачуанып та куя, шуңа күрә һәр вакытта да һәрбер адымны мин Гөлия белән эшләштем. Оныкны ничек бүлешәсез соң? Берегез Ульяндә, икенчегез Казанда. Хәтләнеп. Бер-беребезгә. Алар җыраграк киткәндә, Ульяндә кала. Безнең эш күп була да инде, аларда. Була инде. Аларга күбрәк китә инде, икешәр атна тора Ульяндә китсә. Булар инде, монда инде суббота, воскресенье, пятница, шул көннәрдән дә безнең белән инде ул бу кич көнгә киткәндә. Сагынып көтеп аласыз инде Ульяндан. Сагынып көтеп аласыз. Мин дәфтәргә язып барам бит, график төзим мин дигән. Башта Ульянга җибәрәм, аннары Казанга калдырам менә шулай. Мосы шаярып әйтәсеңдер инде. Ачуанмасыннар дип инде. Шаярып әйтәсеңдер. Ачуаналар бит инде. Юк, Юк график. инде әлбәттә инде шаярам инде. Но ике якында Мин сынлап ышанып Тимирга калдым. молодец, ул ике якында тигез күрә, ул та молодец. Ульян бабасында дип әйтә, инде Ульян бабасы дип Лада дип йөртәле ул аны. Лада бабасы чөнки Лада да йөри ул машинада. Лада бабай дип йөртә. Казан бабасында бик ярата, әбиләрен дә бик ярата икесендә. Аллаһка шөкер ул яктан. Инде бик сагынып көтәләр инде алар аны. Менә шушы балаларның нигезендә җыелганда җырлый торган җырларыгыз ниндиләр алар? Чөнки менә сез дә бит Гөлләр ансамблендә җырлап йөрисез. Гүзәлия апаның да җырлау сәләте бар. Бу җырлыйсы инде барыбер алай димә инде. Алай бик яраткан җырларың бик күп син. Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямьле май кичен, шымыр чәчәк аткан тугайда, йөргән идек икәү нур кичен. Шымыр чәчәк аткан тугайда, йөргән идек икәү нур кичен. Фәрим булдымы? Рәхмәт. Гаиләдәге тормыш җырын башлап кем җырлый икән? Ранис. Гаиләдәге тормыш җырынмы? Мин башын барыбер мин җырлыймдыр инде. Мин чөнки мин шулай үземә ул җаваплыкны алдым. Куркмыйча үземә дә ышанам, әйтәм бит аңгабатлар әйтәм, хатыныма да ышанам, ләкин кабер мәсьәләләрдә, күбрәк мәсьәләләрдә мин хәл итәм инде барыбер. Шуңа күрә инде ул миңа үзе дә дөрес дип әйтәсең да, әйбәт. Ярар. Шуңа күрә инде матур итеп шулай яшәп ятабыз инде. Теге ничек әйтәләр инде, төрле чаклар була, авырлыкларны без бергә кичерәбез. Инде барыбер шул авырлыкларны кичергәннән тагында ныгыбыз дип әйтәсем килә инде. Чөнки авырлыкларсыз булмый бу тормыш. Инде Аллаһка шөкер. Һәрбер герой белән аралашканда колакка уйла торган, күңелгә салына торган сүзләр була. Ранис, без үткән елларны санамыйбыз, көннәрне санамыйбыз диде. Менә шулай артка карамыйча, елларны санамыйча булганнан гыйбрәт алып, бәрәкәткә ирешергә тырышып яшәгәндә, гаилә учагы көчлерәк тә,
ныграк табыла торгандыр. Безне шушы мизгелләрдә караучы тамашачыларыбызның да үткән елларны санамыйча, алга карап, шөкер итеп, мөгъҗизаларга өметләнеп яши торганнары күбрәк булсын иде. Аллаһ Тәгаләдән килеп ирешә торган мөгъҗизалар бар алар. Аңа ихлас күңелдән ышанырга гына кирәк. Ә сезгә Ульяннан ары килеп, Казаннан тиз арада җыелып килеп, шулай матур табынга, бәйрәм табынына безне җыйганыгыз өчен зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Үзебезгә бик рәхмәт килгән өчен.